Яңа ғасыр каналында халқыбызның яратқан тапшыруы жырлыйық әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Жырлыйық әле. Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, һәммәгезгә дә матур ва сихәтле яллар теләп без башлыйбыз. Әлбәттә инде без бүген җырлыйбыз, алагына да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз, ял итәбез. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә Җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җыр, моң сөеше, татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, һәр елның 1 июнендә без халык арабаларны яклау көнен билгеләп үтәбез. Шул уңайдан бүген бездә кунакта яшь талантлы җырчылар. Бу талантлы яшьләр барысы да Татарстан президенты ярдәме белән гамәлгә куелган. 3 елга якын туган телебездә эшләп килүче Шаян ТВ каналының актив әгъзалары. Менә алар. Беренче уенчыбыз Миләүшә Закирова. Бу алкышлар сиңа Миләүшә. Икенче уенчыбыз Инсаф Ганибаев. Инсафны сәлам дигән шулай ук. Өченче уенчыбыз Дилә Хамматова. Дилә Хамматова. Рәхмәт. Берсеннән-берсе матур яшьләребез бүген бездә кунакта. Субханаллах. Милли киемнәрдән һәм дә елмаеп балкып торалар. Хәлләрегез, кәефләрегез ничек? Сезне күрүебезгә без чиксез шатбыз. Аллага шөкер, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Ә инде уенга тапшыруга күчкәнче проект турында сөйләп китү өчен сүзне Шаян ТВ балалар каналы мөхәррирләр бүлеге җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Резида Хасановага бирәбез. Рәхим итегез. Саулармысыз? Рәхим итегез. Исәнмесез, һәр барчагызга да Шаян ТВ каналы ТНВда кунакта булуга бик шат. Һәм әлбәттә инде бүген сезнең каршыгызда безнең йөзек кашларыбыз булган кызларыбыз һәм егетебез катнашачак. Ул да булса Сәйлән проектында җиңүчеләр Миләүшә Закирова, Дилә Хамматова һәм безнең Шаян ТВның алып баручысы һәм күп кенә музыкаль проектларда катнашучысы Инсаф Ганибаев. Һәм алар нәкъ менә шушында үзләренең сәләтләрен күрсәтерләр һәм әлбәттә инде уңган булган егет һәм кызлар икәнләрен күрсәтәчәкләр. Biz de sizni күрүебезгә ихлас күңелебездән шатбыз. Рәхмәт сезгә шундый талантлы егетләр, кызларны алып килгәнегез өчен. Сезнең хезмәтегез безнең милләтебезне үстерә, яшьләребезне тәрбияли дип әйтим әле. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Шуны әйтәсе килә, Сәйлән проекты безнең быел 3нче тапкыр үткәреләчәк. Ә инде Ишат Юнусович Аминов әйткәнчә, 1нче сезон ул һәрвакытта 1нче булып кала. Нәкъ менә шушы балалар 1нче сезонда җиңүчеләр. И аларны. Резида килеп керү белән безнең инде студиябыз тагын да балкып киткән кебек булды. Рәхмәт сезгә. Менә ул яшьләрне илһамландыручы җитәкчеләр шундый булырга тиеш. Ә без инде, мөхтәрәм дуслар, күреп торабыз, яшьләребез инде бүгенге уенга әзерләр һәм уйнарга ашкынып торалар. Музыкантлар шулай ук урыннарында. Әйдәгез әле, үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, Җырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышып китү кирәк. телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем, биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл алачак. Димәк, уенның һәр өлешендә 30 балл алу мөмкинлеге бар. Өлешләр 3, димәк 90 балл алу мөмкинлеге бар. Охо, беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Беренче өлештә без сезне халык көйләрен ни кадәрлек яхшы беләсез икән дип сынаячакбыз. Беләләр, Алла бирсә. Шигебез юк. Уен кагыйдәләре буенча сез уен җавапның әзер икәнлеген өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәсез. Кулга алыйк әле әйдәгез. Шыңлатып карыйк әле әйдәгез. Уен коралы белән танышып. Менә шулай итеп Уңайлымы? Уңайлымы? Бик уңайлы, бик уңайлы. җавапның әзерлеген шулай белдерәбез дә, яхшылап уйлап, кырдагы көндәшегезгә сер бирмичә, төгәл җавапны әйтәбез. Исемен төгәл җавап бирмәгән очракта уен йөреше көндәшегезгә күчә. Бүген сез Яхшымы? көндәшләр. Әйдәгез, беренче өлешне башлыйбыз. Тыңла әле, Тыңла әле, бу нинди җыр була.
игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче өлеш, беренче көй. Нәҗип абый, сүз сезгә. Миләүшә беренче булды. Бу тәфтиләү җыры. Бу тәфтиләү җыры. Дөрес. Тәфтиләү әлбәттә быел бит безнең Габдулла Тукаева. Алкышлар һәм 10 балл синеке. Тәбриклибез. Молодецлар. Шушындай авыр җырны да искиткеч итеп, матур итеп башкаралар. Субханалла, машалла. Алина белән бүлдерергә куркып, читтән аларга сыкланып тыңладык. Безнең тамашачыларыбыз да һич шиксез шулай сыкланып тыңлаганнардыр. Рәхмәт сезгә. Әлеге сынауны яхшы үттегез. Алга таба нинди көй яңгырар икән? Әйдәгез әле игътибар белән тыңлыйбыз. Дилә булды. Дилә Хамматова. Таң атканда. Таң атканда. Әлбәттә шул. Афәрин. Тәбриклибез. Диләне нәтиҗәдә 10 балл. 10 балл. Кызлар инде уенга кирип киттеләр. Хәзер инде егет өчен инсаф өчен бер чыласы калды.
Егетлер, bu yolu da kızlar, bu yolu da sınatmadılar. Rahmet sizge. Şuşunday jırlı мұңлы яшьләр булгачтын күңел сүйіне. Рахмет. Бірінші ілішнің соңғы күйі. Инсаф үлгірірек бұлды шулай да. Хатира. Хатира деп шартлатып жауап берді. Сен де жауап шулайды ма Миләүшә? Әйтішіп қойған кебек, башқасын жауап берешек. Үш нотадан біліп алдылар. Ай, яшьләр булдыра. Нәтижеде үшісі де тигізләшә әлбәттә. Тәбриклейбез. Афарин. Менә былай булгач кызыгыймы? Демәк әле икенче өлеш безнең иң кызу өлеш булачак. Алла бирсә. Җырлыйбыз, дуслар. Тиз арада безнең беренче өлешебез инде азагынадай вакытлашты һәм көтеп алынган парлак мизгел вакыты беренче уенчыбызга килеп җитте Миләүшә Закировага. Инде Миләүшә белән якынрак таныштырыр өчен сүзне янәдән Резида ханыма бирәбез. Алкышлар белән янәшә безгә чакырып чыгарыйк әле Резида ханымны. Йөгерәм. Рәхим итегез. Миләүшә дигәндә аяк идәндә. Чыннан да Миләүшә Закирова ул безнең Сәйлән проектның җиңүчесе, беренче сезонның җиңүчесе, шуңа күрә дә ул безгә күңелгә якынды дип уйлыйм. Ул безнең Казан шәһәренең 10нчы мәктәбендә белем ала, шулай ук музыка мәктәбендә тәмамлады һәм инде ул безнең биюче дә. Шуңа күрә ул безнең бик сәләтле балабыз, ләкин әле ул безнең чын дусты. Безнең Сәйлән гаиләсе, ул чыннан да гаилә дип саныйбыз без аны. Андагы бөтен балалар да дуслар. Ә менә безнең Миләүшәбез иң беренче киләдер иде, иң соңгы китәдер иде. Һәм яңа калса үзе өчен борчылмыйдыр, ә менә борчыладыр иде башка балалар өчен. Һәм шунысы өчен миңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул һәрбер баланың күңеленә җылы сүзләр табып, алар өчен чын җанатар булып торды. Һәм менә нинди генә килеп чыкмасын нәрсә булса да, ул алар өчен беренче булып алга бара. Һәм нинди генә фестивальләр булмасын, алар бит инде бөтен катнашалар фестивальләрдә, Сәйләннәр бергә җыелалар, бергә фотога төшәләр һәм һәр вакытта да бергә булалар. Шунысы өчен бик зур рәхмәт. Менә бит тәрбия. Рәхмәт сезгә. Тәрбияле бала. Бик зур рәхмәт сезгә. Бездә киң йөрәкле кызыбыз икән безнең Миләүшәбез. Субханалла. Әле безнең тамашачыларга әйтәсе бер сиребез дә бар. Җырлап чыккачтын әйтербез. Килештекме? Без әлегә Миләүшәнең бәхетен сыныйбыз хәзер. Миләүшә, игътибарыңны экранга юнәлт. Анда син төрле музыка уен кораллары күрәчәксең. Җаныңа хуш килгәнен сайлап алып безгә әйтче. Ул уен кораллары артында баллар яшеренгән. Ничә балл эләгер икән үзеңә? Мин рояльны салам. Рояльны сайлыйм дип бер икеләнмичә рояльны сайлады. Ашигали зинһар өчен. Миләүшә. 20 балл. Менә ничек бәхет елмайды үзеңә? Нәтиҗәдә Миләүшәнең 30 балл егетләр, кызлар менә хәзер чынлап яхшылап тәбрикләргә, котларга, алкышларга кирәктер. Парлак мизгел.
Şunu bizning cevabını da bu köy bular deydi. Молодец, Миләүшә. Инде тамашачылар кайдан килгән микән бу моңлы бала дип аптырап утыра торганнардыр. Сырны ачсак та ярыйдыр дип уйлыйм инде мин, Миләүшә, ачуланмассың. Хөрмәтле тамашачылар, безнең Миләүшәбез ул да булса Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров һәм Лютия Мусина кызлары. Менә шушындый сер. Шушындый моңлы гаиләдә тәрбияләнеп үскән кыз бит ул безнең Миләүшәбез. Инде шуны әйтәсе килә, үзеннән дә яхшырак, акыллырак, гыйлемлерәк, талантлырак бала тәрбияләп үстергән ата-ана иң бәхетле ата-ана була дип әйтә бит халык. Уңышларың дәвамлы булсын, әти-әнинең вә милләтебезнең горурлыгы булып үсеп җитәргә насыйп булсын сиңа. Алма агачыннан ерак төшми. Хактан да шулай икән. Киттек алга таба барабыз. Алда безнең икенче өлеш, ул да булса уйла әле дип атала. Димәк, инде бу өлештә безнең уенчыларыбыз яхшылап уйларга тиеш булалар. Тыңламыйсыз, инде уйлыйсыз. Башны эшләтәсе була, чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тезмә чыгачак. Сез бу сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Кыскасы, бу өлештә җырларның сүзләрен яхшы белү кирәк. Кайсыгыз әлеге өлкәдә тапкыррак, белемлерәк, гыйлемлерәк булыр икән, тиздән тикшереп карыйбыз. Әйе. Икенче өлешне башлыйбыз. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда. Игътибар белән уйлыйбыз, карыйбыз һәм җавап бирәбез. Күпме булса. Әлегә җавап Күпме юк. булса, алга Күпме таба булса чыга әле. сездә. Көч һәм ялкын шул кадәрле. Әйе. Хромка Инсаф. тавыш ишетелә. Мин яратам сезне, кардәшләр. Идел кайнары. Юк. Юк. Бу тадың бераз. Әйе, хәзер инде сүз йөреше. Ике уенчыбызга күчәяме? Син әлегә уйнамый торасың. Менә ди җырларым. Җырларым әлбәттә. Молодец. 10 балл. Нәтиҗәдә 20 балл.
Марсель. Менә шушындый мәңге яшәшәк җырлар белән башланып китте безнең икенче өлешебез. Алга таба нинди җырлар көтә икән сезне игътибар белән күзәтәбез. Караганы юк дигән сүз тезмә чыкты монда. Яратып караганы юк. Бик матур җыр. Зөһрә Безнең, Фәлисуллина репертуарыннан. Яратыгыз. Юк. Юк. Безнең менә монда Ага. Гитара. Гитара. әйтеп кенә бетермәкче идем. Инсаф белеп алды. Гитара әлбәттә. Ис китмәле матур җыр, кызганычка каршы сирәк яңгырый торган җырларыбызның берсе. Әйдәгез әле, инде әлбәттә инсафка 10 балын бирәбез, безнең лаеклы 10 балын. Аның нәтиҗәдә 20 бал һәм әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз. Марсельга Рәхәтләнеп. багышлыйбыз әлеге җырны. Марсель Шамсетдиновка. Кызлар, алды күлдәк турында тапшыруыбызның музыкаль инструменталь ансамбльне дә рәхмәтләребезне җиткереп китәргә кирәктер. Бәрмә уен коралларында Рөстәм Якин, гитарада Марсель Шамсетдинов, скрипкада Динә Закирова, баянда Нәҗмә Бәдретдинов. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруыбызны җанландыруыгыз өчен. Ә безнең әле икенче өлешнең соңгы соравы бар. Әйе. Карыйк әле. Мәхәббәтсез. Дигән сүз яңгырау белән безнең Миләүшә үзенең җавабы әзерлеген белдерде. Бер нигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамай. Төгәл җавап. Яратыгыз. Яратыгыз. Аллага шөкер. Төгәл җавабы өчен Миләүшәгә без 10 балл өстибез, нәтиҗәдә аның 40 балл. Дөрес. Резида Хиярова кие Роберт Миңнуллин сүзләре яратыгыз.
Җитми калган кебек булды миңа да. Шулай тиз арада үтте дә китте әлеге җырыбыз. Яшьләр белән эшләүе ничектер рәхәт шулаймы азыр? Дәртләндереп җибәрәләр, канатландырып җибәрәләр. Без җәмәгать шушы алкышлар белән инсафның парлак мизгеленә күчәбез. Инсаф турында сөйләр өчен янәдән Резида ханымны янәшәбезгә чакырабыз. Инсаф Ханибаев хәзерге вакытта Әүхадиф исемендәге музыка көллиятендә белем ала. Ул безнең Шаян ТВ каналының алып баручысы һәм күп кенә музыкаль проектларда катнашучы. Мәсәлән, Балачак җыры фестивалендә җиңгән җырларга клиплар төшерелде һәм ул анда катнашты. Һәм җырлады матур иттереп. Инсаф ул безнең чын егет. Ул чыннан да һәрбер кызга карата да, зурларга карата да, улларга карата да гел хөрмәт белән генә карый. Ул кечкенә чактан ук бездә әле Шаян ТВ ачылганчы ук инде без аны башка проектларда катнаштырдык һәм ул бездә алып баручы булырга теләгән, мин белмидем. Нәкъ менә Шаян ТВ каналы ачылгач кына ул безнең бер җырлы проектка килгән иде. Шунда күреп алдык, кастингка чакырдык һәм шуннан соң гына алып баручы булганнан соң гына ул үзенең хыялын әйтте һәм без инде бик шат ул бездә алып баручы булганлыктан. Шуны әйтәсе килә, безнең инсаф ул күңелен менә биреп җырлый. Бу артист өчен иң яхшы сыйфат, чөнки әгәр дә син күңелеңне салып җырламыйсың икән, ул тамашачыга барып җитми. Ә менә безнең инсаф чыннан да күңелен, җанын биреп җырлый торган малай. Рәхмәт. Тиздән без инсафны тыңларбыз. Бик матур итеп, тыңлыйсы килерлек итеп, кызыктырып таныштырды Резида ханым. Хәзергә Хәзергә без аның бәхетен сынайбыз. Игътибарыңны экранга юнәлт. Жаныңа хуш килгән уен коралын сайлап алып безгә әйтче, балалар алмашынып тора. Безнең халкыбызның иң яраткан уен коралын сайлыйм. Тальян. Тальян Тальян гармонны гармон. ничә бал булуына карамастан Тальянны сайлыйм диде. Нәтиҗәдә 40 балл инсафның. Бәхет елмайды 20 бал, нәтиҗәдә 40 бал. Тәбриклибез, тәбриклибез. Миләүшә белән тигезләштегез хәзер. Parlak mizgin. Suların içitisi Sanduğaş, sanduğaş Sin gidesin mini kollam Nuslarıma Şırlar için Yırgını atıp Sanduğaş, sanduğaş Sin gidesin mini kollam Dostlarıma Şırlar için Yırgını
Афәрин инсаф. Aferin diyesi kileşinden de. Сирек яңгырый торган тембрлы егетебез. Менә колакка май булып ята инде тавышы. Безнең бит баслар, баритоннар, алар бармак белән генә санарлык җырчылар. Син җыр юлыңны югалтма, яме? Рахмат, бик зур. Рахмат. Bas, bariton, şunday milli bir malar bilen halkşan itip sanduğaçını başkardın. Rahmet bik zor. Җыр сайлаган әле, шуны әйтәс килә. İnsaf Hanibay fəligi yigitni iste kaldırığız dip eytesi kile. Rahmet. İndi biz cemaat tuş alkışlar bilen 3-nji ülüşke köşebiz. Әлеге ülüşte bizning tip oyuncular video sorauga jawab izliler. Әлеге video sujetlarda tüşerge riza bulgan her kimge biz özübizning şiksiz zor rahmetlerimizni jitiremiz. Бу язмаларда алар бер нинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Миләүшә исеме кирәк. Tügel ismi kirek әйе. Коман исеме диген. İndi bu barlıq oyun kaideleri anlaşılsa, oyun dertin joğaltmışa, zihinlerini çoğaltmışa, 3-nji ülüşni başlayız. İxtibar bilan qarıyız. 3-nji ülüş, 1-nji video yazma. İxtibar. Na. Aha, insaf. Hazır. Бүтән Ул бармаклар Шулаймы? инде хәзер. Борчылудан кекрәйеп беттеләр инде хәзер. Борчылалар. Әйдә, insaf bilmәгән чиракта безнең җавабы әзерлеге әле Миләүшә дә белдерде. Шуңа күрә Миләүшәгә күчерәбез җавапны. Әйткән идең. Әйткән идең әлбәттә, әйткән идең. Булды. Әйттең, молодец. 10 bal üstələ Milәүшәгә, nəticədə аның 50 bal. 50.
бик моңлы җырларыбызның берсен җырлап үттек. Инде икенче сорау нәрсә булыр икән? 7-нче хастаханә табиблары. Миләүшә. Төгәл җавап булыр микән бик тиз? Юк, йокламай. Ай, юк йоклама егет. Бу бит бәхет төне. Бәхет төне, дөрес. Әлеге җавап өчен 10 балл безнең Миләүшәгә бирелә. Нәтиҗәдә аның 60 балл. Тәбриклибез. Шәп җырлар әйме. Бик шәп. Сизеп торам сезгә дә ошый. Канатланасыз. Бәхет кише аша, бәхет төне аша сәяхәттә дә булып килдек. Җәмәгать, инде безнең тапшыруыбызның соңгы сорауы килеп тә җитте. Шуңа күрә тапшыруның төп нәтиҗәләренә йогынты ясарга да мөмкиндер әлеге җавап. Игътибарлы булыйк. Соңгы видео язма. Дилә! Сау буллашу. Сау буллашу әлбәттә. Саулашу. Тәбриклибез Диләне. Диләгә 10 балл. Һәм нәтиҗәдә 30. 30 балл булды. Азга гына Миләүшәсенә калды. Элигез Закировки, Шәригә Таһирова сүзләре. Сау буллашу. Yanar, uşak bulur.
Бүтәнке нуктада безнең 3нче өлешебез дә азагына якынлашты. Димәк инде Парлак мизгел өлеше Дилә Хамматовага килеп җитте. Дилә турында сөйләр өчен сезне янәдән Резиләгә бирәбез. Дилә Хамматова хәзерге вакытта ул 121-нче лицейда укый, белем ала. Һәм инде ул безнең Сәйлән фестиваленең җиңүчесе. Дилә безнең максатчан һәм максатына ирешә торган кыз. Нинди генә максат куймасын, ул аңа барып җитәчәк. Һәр вакытта да җиңүче. Бик зур рәхмәт сезгә. Дөресен әйткәндә, Дилә безнең җиңүче дип әйттеләр, бик максатчан кызы мактадылар. Җиңүче буларга мөмкинлегең бар, чөнки синең хәзер алда бәхет мизгеле. Әгәр 30 балл алсаң, 2 уенчы тигезләшәчәк. Игътибар, игътибар. Баллар алмашынып тора. Скрипка. Скрипка диде. Дилә безне сөйләде. Дилә? 30 балл. Parlak mizgel. Дилә Хамматова, еп алкышлар сиңа, сеңлем. Яшкенә булуыңа карамастан шундый катлаулы әзерлек таләп итә торган җыр алгансың, киң диапазондагы җыр, һәм син аны тиешле дәрәҗәдә башкарып чыктың. Уңышлар сиңа. Тында алмый тыңлап тордык сине, Дилә. Искиткеч матур тавыш, матур тембр. Рәхмәт сиңа, Дилә. Безне гел мактыйсыз дип әйтәләр. Ничек менә шундый уенчыларны мактамыйсың инде? Берсеннән берсе булган уңган. Рәхмәт сезгә. Аллаһка шөкер. Рәхмәт сезгә килүегез өчен. Инде җәмәгать күрүегезчә безнең 2 уенчыбызның 60 балл, ул да булса Миләүшә Закирова һәм Дилә Хамматованың. Димәк, алар арасында безнең уен алга таба дәвам итәчәк. Сүз Нәҗип абыйга.
Хәзер мин бу кызларга Габдулла Тукай сүзләренә язылган бер ки уйныйм. Кем дөрес итеп шушы җырның исемен әйтеп бирә, шул җиңүче. Әйе, Менә шулай, бик гади. шулай җиңел генә тоела. Ага. Дилә, ашыкмагыз, җавап Тау бирегә. башында салынгандыр безнең авыл. Исеме? Нәрсәгә багышланган? Туган авылым. Туган авылым, дөрес. Туган авыл. Юкка гына Резда ханым бик максатчан җиңүче кыз дип әйтмәгән икән. Инде бер тамашачыбызның да шиге күңелендә калмагандыр. Җиңүчебез Динә Хамматова. Дилә Хамматова. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дип язылган мактау дипломы белән бүләкләнә безнең җиңүчебез. Алкышлар белән җиңүләрең дәвамлы булсын. Рәхмәт үзеңә. Һәм безнең әле бүләкләребез моның белән генә шикләнми. Һәрбер уенчыга Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, профессор төрки телләрне өйрәнү академиясының мөхбир әгъзасы Фәрит ага Юсуповның бүләкләрен тапшырабыз. Бу китапта Себер татарларының 370 музыкаль әсәре тупланган. Фәрит әфәнде әлеге җырлар безнең татар сәхнәләрендә яңгырар дигән өметтә бирә әлеге бүләкләрне, безнең Себер татарларының әлеге фольклоры өйрәнелер дигән өметтә. Инде сезгә шулай ук әлеге җырларны өйрәнеп, сәхнәләрдә җырлап, безгә кире әлеге җырлар белән әйләнеп кайтуыгызны телибез. Рәхмәт кирәк Яңадан безгә. яңа уңышлар белән әлбәттә. Рәхмәт бик зур. Резда апа, сезгә бик зур рәхмәт, яшьләребезне шулай җыйнап алып килгәнегез өчен. Чыннан да тапшыру башланганда әйткәндек бит, сәләтләрен күрсәтәчәкләр дип. Чыннан да күрсәттеләр. Чын егет һәм чын кызлар, чын сәләтле балалар. Иң мөһиме, аларда дуслык. Алар чын дуслар. Һәм мин әйтер идем, җиңүчеләр юк, монда дуслык җиңде дип. Дөрес әйтәсез. Рәхмәт. Бер шиксез. Дуслыгыгыз елдан елныгып кына торсын, яме яшьләр. Шулай итеп, мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге матур тапшыруыбызны тәмамлар вакытта килеп җитте. Бүген сезне Шаян ТВ телеканалы оештырган Сәйлән балалар җыр конкурсы җиңүчеләре белән таныштырды. Мондый яшьләр булганда милләтебезнең язмышы өметле дип уйлыйбыз. Киләчәктә дә зур уңышлар телибез. Зур сәхнәләрдә күрергә язсын сезне хөрмәтле яшьләр. Ә сезгә хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән